Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Республикада язгы ташуга әзерлек бара. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре урыннарда рейдларга чыга. Быел язгы ташу апрельдә башланыр дип көтелә. Казанда Киндер, Вертлёвка, Нуксы һәм Коры елга зоналарында урнашкан йортларны су басудан саклау чаралары күрелә. Бу урыннарда су тоткарлыксыз аксын өчен махсус техника ярдәмендә бозны кисәләр, елга буйларындагы корган агачларны җыештыра. Казанда 330-дан артык шәхси йортны су басу куркынычы бар. Аларда 1000-гә якын кеше яши. Түбәнлекләрдә урнашкан күлләр һәм буаларда да су күтәрелергә мөмкин. Әлеге урыннарда да саклык чаралары күрелә. Быел Татарстан урман комплексы белән идарә итү дәүләт органы төзелүгә 100 ел. Тулырак алдагы язмада. Казан аграр университетында Республика урман хуҗалыгы министры Рауль Кузюров тармак хезмәткәрләре булачак урманчылар катнашында ачык лекция үткәрде. Без яшь буын балалары тик шулай да изгәнтебез, җирне, күкне, табигатьне, урманнарны саклау эшебез. Урманнар саклауга мохтаҗ. Урман мәйданнарын 1%-ка арттыру өчен генә дә 65 мең гектар мәйданда яңа үсентеләр утыртырга кирәк. Моның өчен 10 еллар таләп ителә. Экология ил күләм проектына нигезләп, Татарстанда урманнарны саклау төбәк программасы гамәлдә. Ничек урманыбызны сакларга, нинди игътибар безнең киләчәк буыннарга, нинди шартлар тудырырга, менә шул турыда сөйлибез. Безнең президент ярдәме белән нинди зарплаталарга җиткердек инде үзебезнең эшебезне, нинди поддержкалар бар. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә урманчылык хезмәткәрләренең эш хакына республика бюджетыннан өстәмә акча бирелде. Яшь белгечләрне урманчылык тармагына җәлеп итү өчен дә түләү билгеләнгән. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казанда Татарстан мөселманнары дини нәзарәте белән Казан федераль университеты арасында хезмәттәшлек турында меморандум имзаланды. Документка мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин һәм университет ректоры Илшат Гафуров кул куйды. Меморандум аерым юнәлешләр буенча уртак проектларны гамәлгә ашыруда хезмәттәшлекне күздә тота. Беренчеләрдән булып без Коръәнне бастырдык 1803 елда. Бу беренче Коръән басмасы нәкъ КФУда саклана. 2 томлык басма. Шул нисбәттән шундый гыйбарә бар. Гарапча, гараплар әйтмешле, Коръән нузила фил Хиҗаз, Коръән ул Хиҗазда, ягъни Мәккә, Мәдинәдә ингән. Ва курия фил Миср, Мисрда, Египтта укылган. Ва кутиба фи Истанбул, Истанбулда язылган. Ва тубия фил Казан, Казанда исә бастырылган дип әйтелә. Шуңа күрә революциягә кадәр, инкыйлабка кадәр 12 мең, кемдер 30 мең төрле китап басылды дип әйтә. Шуңа күрә бу китапларны өйрәнергә кирәк. Киләсе буыннарыбызга тапшырырга ул безнең бурычыбыз. Безнең үзебезнең наследие, үзебезнең история бик зур. Аны өйрәнергә кирәк. Университетта бик күп рукопислар бүген сакланган. Аларның состояниесе яхшы. Яңа уку йорты төзелде республикабызда. Ул безнең Булгар академиясе. Аларга доступ ачылачак бөтен бу материалларга. Материаллар күп. Менә без сөйләштек тә, приоритет дигән әйбердән, ул приоритет, конечно, духовное управлениедән чыгачак. Татарстан радиосында соңгы араларда бер-бер артлы өр-яңа тапшырулар, сәхифәләр тәкъдим ителә. Шушы көннәрдә яшь галимнәр, аспирантлар һәм фән белән кызыксынучылар турында тапшырулар тезмәсе башланып китте. Фән дөньясы белән кем таныштырып бара? Беренче кунак нинди ачылышлары белән уртаклашкан? Әлеге сорауларга хәбәрчебез Мөршидә Җиһан җавап бирер. Эшлисе килгән әмәлен, эшлисе килмәгән сәбәбен табам. Казан ул фәнни үзәк дип әйтәбез. Шушында эшләүче аспирантларыбыз, магистрларыбыз, фән белән кызыксынучы яшьләребез бар. Нигә әле безгә шуларны күрсәтмәскә? Без бит аларның татар телен белүләрендә күрсәтәбез һәм үзләренең нинди фән, нинди өлкә белән шөгыльләнүләрендә күрсәтәбез. Беренче кунак булып студиядә чыгыш ясарга Илнур Гыймазов килгән. Аны физик ачышлар кызыксындыра. Шунысын да искәртеп үтик. Радио уйлап табучылар Попов, Маркони, Тесла барысы да физика галимнәре. Мин үзем шәхсән гадәттән тыш үткәрүчәнлек белән шөгыльләнәм. Ул
менә махсус материаллар, алар шул инде менә медицинада, фәндә шөгыль кулланылалар. Медицина аерым алып карасак, менә шул томография бүгенге көндә ул бик күп кешегә мәгълүм булды бит инде. Фәнне алып карасак, ул менә квантовый компьютер, или квант компьютер дип атыйбыз инде без аны. Тумышы белән Илнур Актаныш районыннан. Димәк, институтка да татар мәктәбен тәмамлап кергән. Әмма татар телендә белем алу институтны кызыл дипломга тәмамларга комачауламаган. Соңгы арада халык арасында шундый стереотип яшәп килә. Татар телен белү хәзер инде безнең белем алуга, алга таба үсешне комачаулый икән дигән сүзләр дә ишетелә башлады. Миңа калса, безнең шушы тапшырулар циклы ул шушы стереотипны да җимерүгә үзеннән өлеш кертер дип уйлыйм. Дөрестән дә, яшь галимнәрне барлап, фәнни эшчәнлекләре белән таныштыру заман таләбе. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.